дустайы дөнья буйлап сәяхәт итә башлады. Үзенең мул уңышлары, матурлыгы белән сокландырган айда 60 ел элек Иске Колатка районы Яңамастяк авылында хөрмәтле милләттәшебез Абулева Сүрия Касым кызы якты дөньяга аваз салган булган. Шушы онтылмаслык гүзәл юбилее белән ихластан бүген аны сыйныфташ дуслары кытлап, күркәм теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Мәктәп еллары кеше гомеренең кабатланмас матур бер мизгеле. Кеше күңелендә мәңге җуелмас шатлыклар, онтылмас истәлекләр нәкъ менә мәктәп елларында салына. Гаҗәеп күңелле, онытылмас еллар. Biz дә исә Сүрия белән 1970 елда танышып, беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап кирдек. Һәрбер укучы үсеп җитеп, еллар биеклегеннән үзенең мәктәп чорына әйләнеп караса, барыбер мәшәкатьсез, кайгы-хәсрәтсез, тыныч бала чагын һәм гомергә бер тапкыр гына кабатлана торган, мәңгелеккә узып киткән мәктәп елларын искә ала. Һәр кемгә үзе укыган мәктәп, укыткан укытучылар, бергә укыган сыйныфташлар кадерле һәм якын. Сүриябез дә безгә шундый ук үз кешебез. Мәктәптә ышанычлы дус, ягымлы кыз, тырыш, булдыклы, барчасына да ярдәмгә ашыгучы булып үсеп, ул тәмамлап Ульяновск шәһәренең Пешекчеләр техникумына укырга керде. Юллама буенча Павловка эшчеләр поселогында үз хезмәт юлында башлап җибәрде. Нәк шунда гомерлек яры Яули авылы егете Мансурны очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Күркәм, тулы тормышта бәхет чигеп матур яшәп киләләр. Эшкерсез, ихлас сөйләшүләрдә кешенең кемлеге күренә. Бөтен чынбарлык тулысы белән ачыла. Сүрия белән сөйләшкәндә дә аның чын кеше икәнен аңлыйсың. Элеккеге сыйныфташларның бүгенге көндә бер-беребез белән даими элемтәдә торырга, беребезнең дә кыек юлга кермәскә, ярдәмләшеп, шатлык кайгыларны бүлешеп яшәвебез хөрмәткә лаек. Мәктәпне тәмамлаганнан соң дистә еллар үтсә дә, тормыш күбесен авыр сынаулар белән сынаса да, барысы да шул ук саф, самими, чиста күңелле калдык. Без һәр ел сайын бәйрәмнәрдә күрешәбез. Сыйныфташлар белән очрашуларның соңгысы булмасын. Аралашып, хәлләрне белешеп, кунакка йөрешеп, ярдәмләшеп яшик алда да. Кадерле дустыбыз, ихлас күңелдән сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Саулыкта, исәнлектә, алдагы гомереңне матур килеш үтеп, бары бәхет, шатлык эчендә генә сөенеп яшәргә насыйплар булсын. Без сине яратып, сагынып, хөрмәт итеп яшибез. Дустыбызның юбилее без кабаттан бергәләп, җыелыштык котлар өчен нәкъ сагынган күбәләк. Гөлләр өстенә бер кунып сиңа теләк теләдек. Синдәй гүзәл хатын-кызлар бүдән югын сөйләдек. Гаиләңдә тынычлык булсын, мәхәббәтең ныгысын, 60 яшең 60 тапкыр олы бәхет тудырсын. Сыйныфташлар теләк белән юллыйлар матур көйләр. Синең хакта Сүриябез бүген барысы сөйләр. Хөрмәтле Сүрия ханым, якын дусларыгыз юллаган изге теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бәре дустым бар эшек атып көлә торган, бәре дустым бар астан гына төртә торган, бәре дустым бар мин тилегә түзә торган. Эй, дустым, дустым, синең белән күрдегендә агым карасын. Эй, дустым, дустым, кеше белсә Аллам сакласын. Нанай. Бер дустым бар белмәсә дә җырлый торган, бер дустым бар белмәсә дә бии торган, бер дустым бар сиремне белә торган, бер дустым бар җир җибертеп яши торган.
Kazan. Birge koza. Gürdeginde ağın karası. Ey dostum dostum, sen bilgenni kişi bilse Allah'ım saklasın. Ey dostum dostum,